Хашапова Карина Рәхимит дустым. Безнең нәфис сүз бәйгесендә гран-приға лайык булган Пермь өлкәсеннән Хашапова Карина. Бер генә сүз әйтмәкче булам. Менә Каринаны мин кичә дә берлешен тыңладым. Ни өчен ул гран-при алды дип уйлыйсыз? Менә мин жюри әгъзаларымдан, чын күңелдән килешәм. Минем иҗатым шигыр белән җыр бергә кушылып бара торган иҗат. Аларны бер-берсеннән һич кенә дә аерып булмый. Давылларга каршы китәбез без. Утлар, сулар күпме кишелә. Туган ие юлны онытабыз. Ә әнкәйләр барысын кишерә. Якын дуслар ташлап китә безне. Хыялларын күпләр югалта. Әнкәйләргә кайтып егылабыз. Ә әнкәйләр безне юата. Алар гына безне онытмыйлар. Алар гына шынлап ярата. Синең белән бергә сөенә дә, кайгыларың булса тарата. Жан жылысын тыя күңлебез, Әнкей кешен тыя кулыбыз. Безгә бер дә үпкәләмәсеннәр, Әнкейләргә сәждә калыгыз. Дұғаларын күңелімнен юқ әлі юғалғаны. Сақлый мені, яқлый мені, әнекемнің дұғалары. Ташлама, әнкей, ташлама, мені изге дұғаңнан. Ташласаң изге ташлама, әнкей, ташлама, мине изге дұғаңнан. Ташласаң изге дұғаңнан, мине бәхетле бұл.